Хәбәрләр турында тулырак Алия Галиуллина. Көн тәртибендә бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады. Ирина Волынец узган елда кергән төп мөрәҗәгатьләр, балаларның хокукларын, законлы мәнфәгатьләрен үтәү мәсьәләләре турында сөйли. Шулай ук хуҗасыз хайваннар мәсьәләсе буенча да фикер алышалар. Законодательство федеральное, да и наше тоже, назвать совершенным нельзя. Противоречие между заложенным в нем принципом гуманности и реальным положением дел напрямую сказывается на жизни и здоровье граждан. Дәүләт советы утырышына парламент комитетлары да әзерләнде. Халык ышанычлылары балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә куркынычсызлыкны тәэмин итү мәсьәләләрен тикшерде. Балалар омбудсмены докладын тыңлады. Мәгариф, фән, мәдәният һәм милли мәсьәләләр комитетында туган телләр буенча яңа дәреслекләр чыгару һәм аларны федераль исемлеккә кертү турында сүз барды. Республиканың мәктәпкәчә һәм гомуми белем бирү оешмаларында куркынычсызлыкны тәэмин итү парламентның законлылык һәм хукук тәртибе комитеты игътибар үзәгендә булды. Узган елның май айында башкаланың 175-нче гимназиясендә ату нәтиҗәсендә 7 бала, 1 укытучының гомере өзелде. Тагын 2 дистә кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алды. Ул чакта ил һәм республика җитәкчелеге профильле ведомстволардан терроризмга каршы яклауны тәэмин итүне таләп итте. Парламентарийлар бу мәсьәләне контроль сыйфатында күтәрде. Мәгариф объектларының техник яктан террорчылыкка каршы системалар белән тәэмин ителеше буенча элеккечә үк җитешсезлекләр күп дип билгеләп үтте Мәгариф һәм фән министры урынбасары Рамил Хайруллин. Кайбер учреждениялар сигнал системасы яки хәбәр итү һәм эвакуация белән идарә итү системалар белән җиһазландырылмаган. Аерым балалар бакчалары һәм мәктәпләр сак постлары, объектка кергәндә капкалар янында керү белән идарә итү һәм контроль системасы белән җиһазландырылмаган. Мондый хәлнең төп сәбәпләреннән берсе буларак Мәгариф һәм фән министры урынбасары саклау чараларына акча җитмәүне атады. Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады балаларның хокукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен үтәүгә багышлана. Аның төп тезисларын Ирина Волынец социаль сәясәт комитеты утырышында хәбәр итте. Узган ел балалар омбудсмены адресына 2000-нан артык мөрәҗәгать кергән. Бу 2022 елга караганда 19%-ка күбрәк. 357-дән артык гражданны кабул иткәннәр. Балалар омбудсмены социаль түләүләр мәктәп, балалар бакчаларына, бигрәк тә ясле төркемнәренә урнаштыру. Шулай ук Мәгариф учрежденияларында низаклы хәлләр буенча мөрәҗәгатьләр буенча чыгыш ясый. Растающая обеспокоенность родителей вопросом психологической безопасности образовательной среды говорит о необходимости проведения в школах внутренней диагностики сложностей по противодействию конфликтам, повышения компетенции педагогов в работе с родителями, подростками, по снижению у детей агрессии, уровня тревожности, активного развития служб медиации в школах. Бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил республика парламентына балик булмаганнарга алкогольсез энергетик эчемлекләр сатуны тыю инициативасы белән мөрәҗәгать итте. Документ тикшерелә. Ирина Волынец республикада балалар хокукларын тәэмин итүгә юнәлдерелгән 14 проектны гамәлгә ашыру турында җентекләп сөйләде. Комитет утырышында физик культур һәм спорт турындагы республика законына үзгәрешләр каралды. Закон проекты республика законнарын федераль законнарга туры китерү зарурлыгына бәйле рәвештә әзерләнгән. Әйтик, спорт әзерлеге алып баручы учреждениялар өстәмә белем бирү программаларын гамәлгә ашыралар. Педагогик хезмәткәрләргә тиешле хокуклар һәм вазифалар бирү дә мөһим. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында халык ышанычлылары туган телләр буенча дәреслекләр чыгару һәм аларны федераль исемлеккә кертү мәсьәләсе буенча фикер алышты. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин республика мәктәпләрендә 5 телдә укыту һәм тәрбия эше оештыруларын искә төшерде. Тагын 8 тел өйрәнү предметы булып тора. Моннан тыш, йөзләп якшәмбе мәктәбендә телләрне һәм 25 милләт мәдәниятын өйрәнәләр. Республиканың мәгариф киңлегендә татар теленә тәрҗемә ителгән 79 уку басмасы кулланыла. Уку басмаларын рус теленнән татар теленә тәрҗемә итү Татарстан китап нәшриятына йөкләнә. Обеспечение школ печатными и электронными образовательными и информационными ресурсами регламентируется Федеральным законом образования в Российской Федерации. В соответствии с законом организация обеспечения муниципальных образовательных организаций учебниками и учебными пособиями относится к полномочиям органов государственной власти субъектов Российской Федерации. Дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов Мәгариф һәм фән министрлыгының мәктәпләрдә туган телләр буенча заманча дәреслекләрне әзерләү һәм гамәлгә кертү буенча эшен югары бәяләде. Балаларны туган телдә укыту һәм тәрбияләү буенча реаль максатларга ирешү өчен башка юнәлешләр буенча да эшне көчәйтергә
көчәйтергә кирәк. Без ата-аналарны балаларның туган телен белүләре белән кызыксындырырга тиеш. Моның өчен белемле җитәкчеләр, үз фәнен яратучы укытучылар кирәк. Парламентарийлар һәм төзүчеләр профильле комитетның күчмә утырышында эскроу, ягъни банкта махсус счет ачу юлы белән күп фатирлы йортлар төзү буенча фикер алышты. Алар төзелеш компанияларының берсендә әлеге актуаль теманы җентекләп тикшерде. Узган атнада Мәрхәмәт Милосердие хатын-кызлар депутатлар төркеме Идел буе төбәкләре парламентларыннан мөһим закон чыгару инициативаларын эшләү буенча коллегалары белән стратегик сессия үткәрде. Дәүләт советында комитетлар каршында эшләп килүче эксперт советлары җыелды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.